Хәерле кич, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесе 19 март җомга киченә булган эфирын башлап җибәрәм. Студияда мин Гөлназ Вахитова эшлим. Иң элек ватна информацион программасы кысаларында урын алачак сюжетлар хакында кыскача. Район яшьләрен дебатлар очраштырды. Анда 30дан артык кеше катнашты. Эшен уңышлы алып барган кеше сәнгатьтә дә сынатмый. Хезмәт коллективлары быел авыл тамашачысын театр белән сөендерә. Рушан Миннугулов призына үткән чаңгы ярышында 54 райондашыбыз призлы урынны яулады. Хатын-кызлар арасында волейбол буенча район чемпионатының финал уеннары уздырылды. Экстремизм, террорчылык актлары турында соңгы вакытта бик еш ишетәбез. Очраклы булмаган бу вакыйгалар һәркемнән икеләтә уяулыкны, саклыкны таләп итә. Шушы уңайдан нинди саклык чаралары күрелә? Тәртип сакчылары алдында нинди бурычлар куела? Саба районы Эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре тормышны тәэмин итү объектларында террорлык актларын кисәтү темасына өйрәнүләр үткәрде. Бу хакта тулырак Раилә Галявина хәбәрендә. Саба сөт май заводына камуфляж киемнәрдән автомат белән коралланган 4 ир-ат һөҗүм итә, ату тавышлары ишетелә. Саба районы Эчке эшләр бүлеге дежур частенә иртәнге сәгать 9:15 шушы хакта хәбәр килүгә хәрби состав барлык саклык чараларын күреп эшкә кереште. Бу тормышны тәэмин итү объектларында террорлык актларын кисәтү темасына өйрәнүләр иде. Монда барысы да эзлекле рәвештә үтте. Ничек тә югалтуларсыз, фаҗига булдырмыйча куркынычны кисәтү, кеше иминлеген тәэмин итү максатына юнәлдерелде. Террорлык акты турында иң элек район Эчке эшләр бүлеге начальнигы полковникка хәбәр ителде. Товарищ полковник, 9 часов 55 минут от охранника здания Сабинского молочного завода Сабинского района поступило сообщение о том, что в здании ООО «Сабинский молочный завод» по улице Заводская, дом 2, забежало 4 мужчин в камуфлированной одежде, вооруженных автоматическим оружием, слышны выстрелы. На место происшествия для проверки информации направлен экипаж ВВНГ. Ул үз чиратында завод биләмәсен сак астына алырга, анда булган эшче хезмәткәрләрне эвакуацияләргә боерды. Һәм бу вакыйганы террорлык акт итеп аныклап, Татарстан Республикасы оператив штабына хәбәр җиткерде. Шул ук вакытта Саба муниципаль районы буенча эшче төркем тупланылып, җинаятьчеләрне тоткарлау планы корылды. Ашыгыч ярдәм, янгын части, райгаз, су каналлары ярдәмгә җәлеп ителде. Нәтиҗәдә Саба сөт май заводына илтүче юллар ябылды, биләмә әйләнәсе сак астына алынды. Беренче чиратта завод эчендә калган эшче хезмәткәрләр эвакуацияләнде. Алар исәнлекләренә, сәламәтлекләренә куркыныч янамаган урынга күчерелде. Полиция хезмәткәрләре составындагы төркемнең оператив эшләве, дөрес тактика сайлауы нәтиҗәсендә фаҗига булмый калды. Бу өйрәнүләрнең алга таба эшчәнлектә әһәмияте әлбәттә бик зур. Терроризм ул айрым кешеләр яки төркем тарафыннан кешелеккә каршы көч кулланып эшләнелә торган иң куркыныч җинаятләрнең берсе. Мондый куркыныч кешеләргә генә түгел, хәтта бөтен бер илгә янарга мөмкин. Зур шәһәрләрдә, хәтта авыл җирлекләрендә дә терроризм белән бәйле очраклар еш кабатланып тора. Безнең район территориясендә бүгенге көнгә кадәр терроризм белән бәйле очраклар күзәтелмәде. Ләкин бу безгә бар да тәртип, бар да яхшы дип тынычланырга җирлек һәм бернинди гарантия бирми. Терроризмның географиясе киңәя бара. Безнең районда да андый хәл булмас дип беркем дә әйтә алмый. Шуңа күрә барлык кешеләргә дә уяу булырга кирәк. Дәвам итәбез. Район советы каршында эшләп килүче яшьләр парламенты эш күрсәткечләре буенча республика районнары арасында беренче эшлектә. Актив яшәү рәвеше алып баручы яшьләр узган атнада дебатларда очрашты. Теманы Әлфия Мөбәрәкова дәвам итә. Сабантуй спорт һәм мәдәният комплексында Саба муниципаль районы яшьләр арасында дебатлар узды. Бүген инде район яшьләре, мәктәп укучылар, район балалар думысы активистлары, шулай ук район яшьләр парламент әгъзалары, районның яшьләре безнең бүген дебатларда катнаша, менә 30га якын безнең катнашучы биредә. Инде дебатлар безнең блокларга бүленеп барыла, командалар белән бүленеп. Дебатларда катнашучылар экспертларның сорауларына җаваплар бирделәр һәм оештыручылар биргән темаларга үз фикерләрен әйттеләр. Дебатларда район яшьләреннән 30дан артык кеше катнашты һәм аларның үз кыйблалары бар. Әлбәттә, мондый дебатлар кирәк. Чөнки шундый чараларда яшьләр үзләренең фикерләрен җиткерәләр,
Аларның нинди проблемалар бар шей, нәрсә буенча алар фикер йөртәләр, без шуны ишетәбез һәм алар курыкмаска төрле кешеләр арасында чыгыш ясарга иренәләр, үзләренә алга таба бу бер зур таяныч этәргеч булып тора. Алга чыгырга. Дебатлар нәтиҗәләре буенча Завод Нурты урта мәктәбеннән Гүзәл Гафарова, Соба Сәләтле балалар мәктәбе интернаты укучысы Салават Хәсәншиннәр бүләкләнде. Мәктәп формасы турында сөйләштек, эшләү буенча сөйләштек, найм булып эшләү яхшыракмы яки предприниматель булу яхшыракмы? Менә бу дебатларга алдан ук әзерлек барамы, әллә монда килгәч кенә фикерләр тулыландымы? Бу дебатларга алдан ук әзерлек бара, тик монда килгәч тә берничә яңа фикер туа, икенче кешеләрне тыңлыйсың һәм үзеңнең фикерләреңне туплап бетерәсең. Син бу дебатларның төп герое. Бүген сине бөтен кеше тыңлады. Иң кызыклы тема нәрсә булды? Миңа үземнең темам иң ошаганы мәктәп формасы ул хәзерге вакытта кирәкме яки кирәкми? Менә сезнең фикер? Минем уйлавымча, безнең хәзерге шакмаклы мәктәп формасы ул кирәк түгел, һәм аны классический стильдагы форма белән алмаштырырга тәкъдим иттем. Белгәнебезчә, районыбыз халкы эш хезмәттә генә сыналмый, үзешчән сәнгатьтә дә активлыгын киметмей. Бер елны концерт куйсалар, икенчесен театр бәйгесендә сәләтләрен күрсәтеп таң калдыралар. 2021 ел районыбызда театр яктылыкка нурга илтә исеме астында театр фестивале буларак үтә. Оешма предприятиеләр, авыл җирлекләре коллективлары шушы бәйгедә үзләрен сыный. Бәйге язучы драматург Туфан Миңнуллинның тууына 85 ел тулуга багышлана. Районыбыз мәдәният йортлары, авыл клублары сәхнәләре бүген үзешчәннәр тавышыннан гөрләп тора. Хезмәт коллективлары иҗади илһам белән янып киеп яши. Драматургларның пьесаларын сәхнәләштереп, төрле образлар тудырып, халыкны талантлары белән шаккаттыра. Күптән түгел Шикше авыл мәдәният йорты каршында эшләп килүче Нур театры коллективы Чаллы шәһәре театры актеры, драматург Булат Сәләховның Яр буе Хәмидулла ретро комедиясын Бүкәл авылы халкы хөкеменә тапшырды. Актерлар Шикше авыл җирлегенә керүче Сәрдә авыл клубы һәм Шикше китапханәсе хезмәткәрләре. Аларның таланты, сәхнә әсәренең сюжеты, эчтәлеге тамашачыларга спектакльне бер тында карарга ярдәм итте. Вакыйга гидроэлектростанцияләр төзелгән вакытларда юкка чыккан су асларында калган татар авылларының берсендә бара. Беткән авыл булса да шушында туып үскән Хәмидулла кечкенә генә яр буенда 2 улы белән гомер кичерә. Гүр иясе булган Җәмиләсе төшенә кереп, бурычларын үтәмәгәне өчен шелтәләп аны чынлыкта авылның киләчәгенә икенче төрле карарга мәҗбүр итә. Һәм әсәрдә шуңа мөнәсәбәтле кызыклы да кызганыч та булган вакыйгалар үсеш ала. Нәтиҗәдә картадан юкка чыгарылган авыл үсә, зурая, анда тулы канлы тормыш кайный башлый. Хәмидулла шулай үзенең гомер иткән авылын саклап кала. Бүкәллеләр спектакльне яратып кабул итте. Актерларның чыгышын алкышларга күмде. Нур театры бу спектакльне инде 4 авылда куярга өлгергән. Районда театр сезоны дәвам итә. Коллективлар иҗат җимешләрен сәхнәләрдә гөрләтә. Афишаларны күзәтеп барыгыз һәм рухи байлыктан авыз итәргә онытмагыз. Узган ел ахырында игълан ителгән блогер татар бәйгесенең җиңүчеләре игълан ителде. Аны Татарстан президенты каршындагы туган телләрне саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм матбугат.ру порталы оештырды. Блогерларга бүләкне тантана банкетлар залында тапшырдылар. Чарада Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары, туган телләрне саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе җитәкчесе Марат Әхмәтов та бар иде. Назым әфәнденең бары 7 мең абунәчесе булган, хәзер 14 мең. Социаль шелтәрләрдә үз блогларын саф татар телендә алып баручы, үз һөнәрләрен кызыклы, үзенчәлекле итеп күрсәтүче блогерларның иң-иңнәре җыелган иде. Бәйгенең шарты буенча эшче һөнәрләрдән дә, иҗади һөнәрләрдән дә 5 җиңүчене сайлаганнар. Һәр кайсына 20 мең сум күләмендә акчалата премия тапшырылды. Эшче һөнәрләр арасында райондашыбыз Сәрдә авылы егете ерак юлларга йөрүче шофер Назым Галимов та бар. Зур йөк машинасында Россия юллары буенча кизгәндә татар җырларын тыңлый. Үзе дә җырлый, илебезнең матурлыгын безгә дә күрсәтә. Иң мөһиме, юлда очраган вакыйгаларга татарча бәя бирә һәм татарча күзәтү ясый. Назым Галимовның Instagram битендә 15 меңләп язылучысы бар. Бүгенге көндә ул ерак араларга агач материаллары ташый. Узын юлда булучы вакыйгалар белән көндә аның битеннән танышып барырга мөмкин. Тормозга да басабыз без. Менә мин хапа барып бирәм, уз дип. Һәм артта парибез действительно. Узамы мин юкмы?
Менә китте узарга. Блогер көндә үзенә хәерле юл теләүче, постларына битараф булмыйча матур комментарийлар язучы инста дусларына рәхмәтле. Хезмәте белән бергә үрелеп баручы бу хоббины ул киләчәктә дә дәвам итәргә теләй. Одна информацион программасын спорт яңалыкларына күзәтү ясап дәвам итәбез. 12-14 март аралыгында Соба Арена спорт сарайында физик яктан мөмкинлеге шикләнгән спортчылар арасында теннис ярышлары булып узды. Тантаналы ачылышка кадәр спортчылар елда өстәмә күнекмә тренировка ясарга гадәтләнгән. Көч сынашырга Татарстан Республикасының 10 муниципаль районыннан йөзләп теннис сөюче килгән иде. Необычный вид спорта занимает определенное место в нашей спортивной жизни, в том числе люди с ограниченными возможностями, которые занимаются данным видом спорта. У нас сложились добрые традиции, у нас есть такая спортивная добрая семья, которая данным видом спорта у нас уже систематически занимается. Это в первую очередь благодаря нашим тренерам. Очень рада, что вы стоите здесь сейчас с надеждой в глазах. Желаю вам всего самого наилучшего, чтобы каждый из вас показал своему тренеру, чему он научился, чему он вас научил, чтобы вы научились у своих соперников то, чего умеют они и не знаете еще вы. Пусть сегодня все, что вы хотите, случится у вас на вашем соревновании. Ярышта 20 яшькә кадәр булган егет-кызлар һәм 21-50 яшь аралыгындагы спортчылар көч сынашты. Теннис районда иң популяр уеннарның берсе. Безнекеләр быел да сынатмады. Райондашларыбыз Галина Гороховатченко, Владимир Богданов, Екатерина Ищенко, Фаил Шафигуллин, Раил Галиякбаров, Алсу Нигъмәтҗанова, Рәсим Тимиргалиев, Рияна Имамиева, Сафира Файзетдинова, Нияз Шаманов үз категориясында беренче урынны яулады. 13 март көне Шәмәрдәннең чаңгы трассасында атказанган спорт мастеры Сочи Паралимпия уеннарының 2 тапкыр чемпионы Рушан Миннугулов призына сәламәтлек чаңгысы юлы үзенә 200-дән артык катнашучыны җыйды. Свою мечту, свою цель и идти к своей цели. Кто знает, может в будущем и ваши здесь будут устраивать такие соревнования. Всем удачи! Надеюсь, что победят сильнейшие, а все, кто не победит, желаю, чтобы вы втянулись в этот прекрасный вид спорта в лыжи и радовали себя и своих родных здоровьем и вот теми моментами, которые вы ходите в лесу на лыжне. Җиңүчеләр 1-нче сыйныфтан алып 11-нче сыйныфка кадәр булган мәктәп укучылары арасында ачыкланды. Өлкән яшьтәге ир-ат чаңгычылар арасында Илзат Габдрахманов, Марсель Шарипов, Рушан Алякимов, Ильяс Шиябуддинов, Фәннур Башаров финиш сызыгына 1-нче булып килде. Хатын-кызлар арасында 1-нче урынны Илюзия Султанова, Гөлнара Захидуллина, Хания Галимуллина, Лилия Шаяхметова алды. Һәркемгә грамота, медаль, җиңүчеләргә һәм призерларга кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. Узган ялларда Теләче Арена боз сарайында төнге хоккей лига уены кысаларында Теләче командасы белән Җәлил бистәсенең Нефтяник командасы очрашты. Ярышлар бик кискен рәвештә барды. Уен 5-7 исәбе белән Нефтяник командасы хисабына тамамланды. Шушы ук бозда 2нче көнне Теләчелеләр Казанның Гагарин командасы белән уйнадылар. 2-3 исәбе белән Гагарин командасы җиңү яулады. Узган көздән башланып киткән төнге лига хоккей ярышлары әле дәвам итә. Соба Аренада хатын-кызлар арасында волейбол буенча район чемпионатының финал уеннары уздырылды. Иң оста волейболчы Гүзәл Затлар белән безнең иҗат төркеме очрашып кайтты. Быелгы сезонда хатын-кыз волейбол командаларының саны 29-га җитте. Аларда барысы 300 уенчы катнашты. Ә менә бүген шуларның 4-се көч сынаша. Шәмәрдән газ компрессорлар станциясы командасы белән Солым инспекциясы командалары уйный. Искиткеч уеннар күзәтәбез. Ә икенче мәйданчыкта Соба муниципаль районы һәм Тимершык авыл җирлеге командалары. Уенчылар арасында безгә күптән таныш йөзләр. Алар арасында инде 20 елдан артык волейбол уеннарында катнашып килүчеләрне күрәбез. Йөзләре көләч, кулларында туп уйнап кына тора. Судьяларның да эше тынгысыз. Аларның бөтен диккате уен мәйданчыгында. Уенчылар өчен жан атып торучы күптәнге танышыбыз Рифат Закиров чемпионатка буш кул белән килмәгән. Ул әнә шулай иң осталарга бүләкләр өләшә икән. Монда бит официальный призларны бирәләр. Ну,
кимгәдер җитмичә кала шунда. Менә шуннан соң күреп, мен аны әйтәм, нәрсә, буларга әзрәк теге справедливостьны итер өчен, бастырыр өчен шул менә әкренләп шул призлар алып шунда, бүләкләр алып, шуларны тапшыра башладым. Инде игрокларга теге үзем карыйдыр инде шунда, кай советрак уйный, шуларга менә теге лучший игрок дип, за стремление к победе дигән нәрсә номинациядә шунда. Менә мондай ярышларны сез еш күзәтәсезме? Ну, Сабаның волейбол чемпионатын хатын-кызлар арасында ел сайын, көн сайын дип әйтеп була. Хәтта көн сайын дип әйтеп була. Көн сайын йөреп карыйм инде. Димәк, сез безнең хатын-кызларыбызның ничек волейбол уйнаганын яхшы беләсез. Яхшы беләбез, яхшы. Менә бүгенге соңгы уеннардан сез канәгать калдыгызмы? Канәгать калмый, бик керенке, бик теге көчле уен булды ике яктан да. Шул теге с небольшим преимуществом компрессорный командасы җиңде дип әйтеп була. Рифат әфәнде волейбол уеннарына гомумән мөкиббән киткән кеше. Ул әле һаман да сафта. Волейбол хәзер дә уйныйм әле мин, хәзер дә уйнап йөрим. Шул спортзалга барып шунда көнгә, атнага 1-2 тапкыр барам инде. Волейбол уеннарын хатын-кызлар аеруча үз итә. Тупны сетка аша җибәрүнең иң осталарына аерым бүләкләр бирелә. Татарстанның атказанган юристы Рифат Закиров, Нәркиз Мифтахова, Әзизә Латифова, Гөлфия Хисамиева, Йылдыз Сибгатоваларга бүләкләр тапшырды. Соңгы нәтиҗәләр буенча беренче урында Шәмәрдән газ компрессорлар станциясе командасы, икенче урында Салым инспекциясе, өченче урында Саба муниципаль районы командасы, ә инде 4нче урынны Тимершык авыл җирлеге командасы алды. Ел сайын курка төшәбез инде. Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәгаләдән белән җиңәбез инде. Аллаһка шөкер. Быел да җиңдек. Бик күп ниләр уйнап, уеннар уйнап, Аллаһка шөкер җиңдек. Берсен дә чын мәгънәсендә без бүген барыбыз да дип әйтергә була. Ихлас күңелдән чын мәгънәсендә ял иттек. Матур уеннар карадык. Кызларыбыз тырышып, бирелеп, җиңәбез дип бар көчләрен куеп уйнадылар. Һәм инде уеннар булгач, шулай бит инде җиңүчеләр белән бер рәттән җиңүчеләр дә була. Шуңа күрә көчле командалар җиңделәр. Быелгысы елдагы командаларның шунысын әйтеп китәс килә. Инде катлаганда да әйткән идем, безнең Шәмәрдән газокомпрессорный станциясе эшләүче кызларыбызның командасы, инде алар ветераннар. Аларның яшьләренә карасаң, аларның бүгенге көндә шушы полига чыгып, үзләренең матур уеннарын күрсәткән өчен инде медаль бергә була. Чын мәгънәсендә алар бөтенебезгә үрнәк. Шуңа күрә мин аларга особый рәхмәтне белдерәм. Шулай менә Тимершык командасы быелгы елда беренче тапкыр үзләренең матур уеннарын күрсәттеләр. Инде шанып калабыз, киләчәктә алар тагы да югарырак үрләргә күтәреләр дип. Командаларны сезонның уңышлы тамамлануы белән тәбрикләргә Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Рашат улы Ишниязов та килгән иде. Без менә район чемпионатына килсәң, волейбол чемпионаты инде безнең иң кызыксынып карый торган шушы төр спорты. Менә кызлар уен вакытында, кызларның чемпионаты ул иң кызыксынып карый торган. Алар шушы чемпионат уеннары вакытында безнең монда халык бик күп була дип әйтәсем килә инде. Безнең гомуми алганда безнең районда иң төп максат инде ул безнең русча әйткәндә массовость, күп кешене, халыкны менә шу спортка тарту, физкультурага тарту. Шул яктан карасак, безнең менә быелгы чемпионатта ул 29 команда катнашты, хатын-кызлар командасы. Бу инде 300гә якын хатын-кыз дигән сүз. Шуңа күрә инде киләчәктә дә менә бу хәрәкәт безнең сүрелмәс дип ышанып каласы килә, киләчәктә дә бу командалар саны артыр дип кенә ышанып каласы килә. 21 мартта көн белән төн тигезләшә. Бу чорда гадәттә Нәүрүз бәйрәме гөрли. Иртәгә 20 март шимбә көнне байлар сабасында иртәнге сәгать 8-дә авыл хуҗалыгы продукциясе ярминкәсе һәм Нәүрүз бәйрәме үтәчәк. Ярминкә Шәмәрдән авылында тимер юл вокзалы каршында һәм байлар сабасында Росгострах бинасы каршында уза. Нәүрүз мөбарәкбат, тормышыбыз мул, имин булсын. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынашты. Тапшырыбызны экраннарда күрсәтелүче сылтамаша кабатлап карый аласыз. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшырыбы урын алачак. Безнең белән калыгыз.